Усман Әлмиевнең Муса Җәлилгә кагылышлы истәлекләре. Муса Җәлил белән мин 1933 елда Казанда сәнгать техникумында укыганда таныштым. 1935 елда Мәскәү консерваториясе каршында татар опера студиясына укырга килгәч, Муса Җәлил белән еш кына очрашып, аралашырга туры килде. Столичников переулоктагы йортларына барып йөри идем. Шул вакытта ул Моцартның Фигаро туйы дигән операсын татарчага тәрҗемә итеп, миңа татарча өйрәнер өчен нот өстенә Базилий партиясын язды. Глинкның Пушкин сүзләренә язган романсыларын, шулай ук Блантерның Шорс турында җырын да тәрҗемә итеп бирде. Аннан инде 1938-39 елда Казанга кайткач, театр Алтын чәч операсын сәхнәгә куйганда, миңа беренче көннән үк Урмай партиясын башкарырга туры килде. Алтын чәч операсын Мәскәүгә декадага алып бару өчен зур театр баш режиссеры Баратов, художник Матруниннар Казанга килделәр. Шул әзерләнү вакытында Муса Җәлил һәр вакыт безнең репетицияләрдә керә иде. Рус иптәшләре дә татарча җырлаганга күрә, сүзнең дөрес әйтелешен тыңлап, хаталарны төзәтә иде. Урмай партиясын ничек башкарырга сүз барганда, тарихтагы илләрне басып алучы Чингисханны күз алдына китергез. Аның турында укыгыз ди торган иде. Опера әкият булып язылса да, режиссер да аны заманга лайыклы итеп башкарырга өйрәтте. Соңгы репетициялардан соң Муса Җәлил Урмар партиясын мәкерле, хәйләкәр хан ялчысы итеп сәхнәдә күргәч, бик охшатты. Урмай партиясын зак еллар буе яратып башкардым. Алтын чәч операсын 1943 авыр сугыш елларында яңартып куйганда, миңа инде Урмай һәм Җикмәргән партияларын башкарырга туры килде. Бөек Ватан сугышы вакытында Алтын чәч операсы героик опера буларак туган илне басып алучы юлбасарларга каршы җиңүгә өндәде. Гази Кашшаф истәлекләре. Андрей Тимирманс татар һәм гомумән совет укучылары арасында бик популяр кеше. Аның исеме Муса Җәлилнең соңгы көннәре белән бәйләнгән һәм Моабит төрмәсендә язылган дәфтәрнең берсен саклап калучы буларак халыкның симпатиясын казанган кеше. Төрле очрашуларда һәр вакытта әдәбиятны сөйләшмәсе. Ник Тимирмансны Казанга чакырмыйсыз? Ул безнең кунагыбыз булсын иде. Аны күрергә телибез без кебек сораулар, язма үтенечләр биреп килделәр. Язучылар җәмәгатьчелеге Тимирманс белән әлбәттә укучылардан ким кызыксынмый иде. Билгеле булганча, узган ел рус язучысы Константин Симонов Бельгиядә булуыннан файдаланып, Андрей Тимирмансны эзләде һәм Бельгия шагыйре ярдәмендә аны эзләп тапты. Шул вакыттан алып Язучылар союзы аның белән бәйләнешкә керде һәм быел хатыны белән бергә кунакка чакырды. Андрей Тимирманс Язучылар союзының чакыруын кабул итеп сызырга килә. Страховой обществода эшләүче бу хезмәткәр үзенең ял көннәрен Советлар союзындагы дуслары арасында уздырырга исәпли һәм хатыны белән бергә Москвада кунакта була. Дөресен әйтергә кирәк. Татар язучылары аның килү көнен алдан белмиләр иде. Шуңа күрә бездән аны каршы алучы булмады. Кадерле кунакның Москвага килүен ишетү белән аларны Казанга чакыру чарасына керешелде. Һәм кунак итү өчен тиешле хәзерлек башланды. Кызганычка каршы, Андрей Тимирмансның Казанга килә алмавы вакыты бик кысан булуы ачыкланды. Москвадан безгә аның тиз арада китәсен хәбәр иттеләр. Язучылар озак уйлап тормастан Москвага барга, әгәр мөмкин булса, аны Казанга алып килергә карар кылдылар. Менә без Умар Бәширов, Зәки Нурый һәм мин, татар язучыларынан 3 кеше Москвага очабыз. Яңгыр чиләктәп куйганда самолет күккә күтәрелә. Тик алда аяз икән.
Элек шәфәк кызыллыгы күренә, соңыннан тулган ай белән балкыган саф күк җәелеп китә. Берничә сәгатьтән фестиваль яшьләре белән гөрләп торган Москвага килеп җитәбез. Инде төн, ә яшьләр әле һаман таралышмаганнар. Алар һәрбер гостиница каршында, һәрбер мәйданда гөрләшеп сөйләшәләр, җырлыйлар, бииләр, значоклар алышалар, автографлар җыялар. Ләкин безгә бу күңелле тамаша эченә кирип китәргә мөмкинлек булмады. Biz тиз генә Андре турында белештек һәм аның берничә сәгатьтән соң ук очып китәргә тиешлеген белдек. Билгеле, төнлә белән кадерле кунаклы уятырга һәм сөйләшергә мөмкин түгел иде. Ул иртәнге сәгать 5-тә Внуково аэропортына китәргә тиеш. Аңа кадәр ул ял итсен, ә без аны Внуковода каршыларбыз. Көзне хәтерләтә торган салкынча саф һава. Кызарып кояш чыгып килә. Димәк, бүген дә көн матур булачак. Фестивальдәге яшьләргә күңелле булачак. Аэропортка әледән-әле машиналар килеп тора. Һәрбер яңа килүче безне кызыксындыра. Алар түгелме? Булары яшьләр. 6-нчы яртыда Зим килеп туктый һәм без 3 кеше килүен күрәбез. Менә бер яшь кенә кыз килеп төште. Тәрҗемәче булса кирәк. Аннан саргылт плашлы орта яшьләрдә карарак бер кеше килеп чыкты. Ул яланбаш, чәчен бик пөхтәләп, сулга авыштырып артка тараган, ап-ак күлмәк һәм ак төфәк галстугының төенен бик кечкенә итеп калдырган. Шушымы, дибез без бер-беребезгә. Шундук ул түгелдер, дибез, чөнки ул әле яшь күренә. Бер дә 40 яшьләр тирәсендәге кеше дип уйламассың. Шуның өстенә хатыны да безгә тасвир ителгән кыяфәттә түгел иде шикелле. Ләкин шулай да, алар белән таныш булган Әминә ханымның килеп җитүен көтмәстән, biz тәвәккәлләп сүз башладык. Алар үзләре булып чыкты. Һәм беренче сүзләрдән үк безнең арада җанлы әңгәмә башланды. Дөрес, ул Константин Симоновка сөйләгән истәлекләренә өстәп яңа бер нәрсә дә әйтмәде. Ләкин бу очрашу безнең барыбызга да бик җылы, ягымлы истәлек калдырды. Biz Андре Тимирманска аның соклангыч гаделлек һәм фидакарлык күрсәтеп, Муса Җәлилнең Моабитта язылган бер дәфтәрен кадерләп асрауы өчен, аны күп халыклы совет әдәбияты хакына саклап калу өчен татар халкы, язучылар җәмәгатьчелеге исеменнән рәхмәт әйттек. Аның советлар иленә кунак булып килүен кайнар рәвештә кутладык. Лиртерштрассе урамындагы төрмәнең 382-нче камерасында Муса Җәлил белән бергә утырган бу кешенең зәңгәрсу соры күзләрендә ягымлык нуры уйный. Мусаны телгә алганда аларга аеруча мөлаем бер чаткы сызыла. Күренеп тора, алар бик дус булганнар һәм төрмәдәге ачы хәсрәтле авыр көннәрне җиңеләйтү өчен бер-беренең рухын күтәреп яшәгәннәр. Татар халкы сезгә бик зур рәхмәт әйтә. Сез безнең өчен искиткеч зур эш эшләдегез дибез без һәм ихтирам җөзеннән үзебез белән алып килгән сувенир, истәлекләребезне тәкъдим итәбез. Ул безнең бүләкләрне дулкынланып кабул итте. Бүләккә каршы үзем белән минем бер ниемдә юк бит, диде ул бераз каушаган тавыш белән. Сез үзегез бүләк безгә, сез саклаган дәфтәр татар халкына иң кыйммәтле бүләк дибез без. Самолетка утырганчы 2 сәгать вакыт эчендә без дусларча бик күп нәрсәләр турында сөйләштек. Муса һәм Андре образларының безнең әдәбиятта музыкада ничек чагылуын әйттек. Риза Ишмурат драмасындагы Андре образын уйнаган Казан артисты чыннан да сезгә охшаган иде дибез без. Андре образының характерын сорашты. Biz ise bilgili partizan obrazının əsərdə юморга бай, тыйнак, үткен сүзле булуын әйттек. Ул Андре образын мин үзем уста уйнар идем дип көлеп куйды. Күңелле вакыт тиз уза. Кофе суынып бара. Сүз күп. Ул арада диктор самолетка утырырга чакыра башлады. Biz аэродромга чыктык. Трапка менеп китәр алдыннан Андре һәм аның хатыны күптәнге якын дусларча саубуллаштылар. Андре кулыбызны кысып туткан килеш тагы бер тапкыр татар халкына кайнар сәлам тапшыруыбызны үтенде. Безнең килүебез өчен, бүләкләр өчен рәхмәт әйтте. Һәм Казанга килеп чыга алмау өчен гафу итүне сорап, дусларча хат язып торырга сүз бирде. Киткән чакта ул безгә истәлек өчен фоторәсем бирде һәм аңа татар халкына рәхмәт белән дип үзе кул куйды. Хөрмәтле радио тыңлаучылар,
Хәзер без сезнең игътибарга Татарстанның сәнгать сталары Габдулла Шамуков, Ринат Таҗетдин, Фатих Кульбарисов, Айрат Арслан, Рәшидә Җиһаншина, Гәүһәр Камалова һәм Шәхсәнә Мәсфәндиярова башкаруында Муса Җәлил шигырьләрен тәкъдим итәбез. Әсәрләр магнитофон тасмасына 1966 елда язып алынган. Була кайчак, гаҗәп күңел каты. Бер нәрсәгә юньләп ис китми. Үлем җиле исә күңел гүленә, яфрагында ләкин селкетми. Йөздә бары мәгърур көлемсерәү, уйдан ерак дөнья мазасы. Шул вакытта менә әллә нигә тик язасы килә, язасы. Үтерсәгез әйдә, үтерегез, котырыгыз аннан биегез, тик шагыйрьгә кара китерегез, һәм кулына каләм бирегез. Җырларым, сез шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәре җирдә хакыгыз. Сездә минем bütün tuygularim, sizdə minim kirsiz yaşlarım. Siz ülsəgiz, min də unutulurmun. Yaşasəgiz, min də yaşarmın. Min qabızdım yırda yalqın itib, yüreğim həm haqlıq quşqanlı. Yırım bilən dostunu irkələdim, yırım bilən yingdim düşmanlı. Aldı almaz mini tübən ləzzət, vaq turmuşның çuvar pərdəsi. Şiğrimdəki şımlıq, ud həm siyu, yaşavımның bütün məğnəsi. Ülgəndə də yürək tuğrı qalır şiğrimdəki izgi antına. Бар жырымны илгә багышладым, гомеремне дә бирәм халкыма. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палач балтасына башны тоткан килеш языла. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә, һәм үләргә кыю ир булып. Гомерем минем моңлы бер җыр иде, үлемем дә яңгырар җыр булып. Ышанма, сиңа миннән хәбәр китерсәләр, ул йыгылган арып дисәләр, син ышанма, бәгърем. Мондый сүзне дуслар әйтмәс, якын күрсәләр. Байрагыма каным белән язган антым чакыра алга барырга. Хакым бармы минем абынырга? Хакым бармы арып калырга? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, алмаштырган илен дисәләр, син ышанма, бәгърем. Мондый сүзне дуслар әйтмәс, мине сөйсәләр. Илдән киттем ил һәм синең өчен автоматым асып аркама. Илемне һәм сине алмаштыргач, җирдә миңа тагын ни кала? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, Муса инде үлгән дисәләр, син ышанма, бәгърем. Мондый сүзне дуслар әйтмәс, сине сөйсәләр. Туфрак күмәр тәнне, күмә алмас ялкынлы җыр тулы күңелне. Үлем диеп әйтеп буламы соң, җиңеп үлгән мондый үлемне? Двина, әгәр синең агымыңны бурып булса иде кирегә, дулкыныңа төреп бу гәүдәмне алып китәр идең илемә. Мин теләдем көрәш давылында, колач җәеп батыр йөзәргә. Тик шикләнде гомерем куллык белән, бу хурлыкка ничек түзәргә. Агымыңны түгел,
Мөмкин булса, бүтән үткән тормыш юлымны мин кайтарыр идем кире борып, бирер өчен илгә җырымны. Күңелем риза, туган туфрагымда бүтән авырлыкка түзәргә. Теләр идем илдә мин, иректә, иҗат дәрьясында йөзәргә. Мин үкенмим, илгә кайтып үлсәм, җир яшерсә туган баласын. Соң беләм бит, кабрем иргәсендә һәйкәл булып җырым каласын. Килешә алмый күңелем куллык белән, башны һаман шушы уй баса. Йөгерек дулкыннарын кочагына ал син Двина, мине булмаса. Табыр идем, бәлки, мин юаныч дулкыныңда синең чайкалып. Күрсен халкым, үле гәүдәмнең дә аны сагынып илгә кайтканын. Двина, Двина, көчле агымыңны бурып булса иде кирегә. Җырым белән бергә бу гәүдәмне алып китәр идең илемә. Муса Җәлил Моабит төрмәсендә үлем җәзасы көтеп яткан чакта үзендә көлке шигырьләр язарга да рухи көч тапкан. Менә шундый шигырьләрдән берничәсе. Күршеләр. Күрше белән борыннан булмады һич татулык. Көн сайын бер усаллык, көн сайын бер катылык. Мин кибәргә кир илсәм, ул чыгарып көлтүгә. Мин кыймага кар исәм, ул таратып бетерә. Буйым абзар артыма чәчтем кызыл кәбестә. Күршем инде билгеле, киртә миңа һәр эштә. Минем кызыл кәбестәм кыяклангач, өлгергәч, быел бәлеш ашыйм дип эчкә җылы йөгергәч, бер көн күршем базардан алып кайтты бер кәҗә. Оныта алмыйм бу мутлыгын аның шушы көнгәчә. Каһәр суксын, җир йотсын бу өметсез кәҗәне. Нинди каты кыйнап та җитмәде бит әҗәле. Һәр көн килә кунакка мут басып тыякларын. Кыйып, кыркып бетерде кәбестә кыякларын. Битте бакчам, кырылды. Һич чара юк каһәргә. Охшап калды түтәлләр бомбаланган шәһәргә. Хәзер инде ачудан кәбестәмне ташладым һәм күршемә үч итеп бүре асырый башладым. Бер көн күршем кәҗәсен суеп кунак чакырды. Мине түргә утыртты. Шундый әйбәт, акыллы. Белмәгәнмен күршене, ул шундый ипле икән. Бакчам саклый алмадым, үзем гаепле икән. Күрше сөеп күршесен дусларча сүз катмаса, юк ачуны бар итеп, эштә бүре сакласа. Иң начары шул икән. Тәүбә, тәүбә бу эштән. Кунак итәм күршемне, өлгергәч тә кәбестәм. Табут. 90 яше тулды Фарук картның. Йокысыннан бер көн уянып утырды да, ике кулы белән башын тотып, узак уйланып, әйтте картым: "Җитәр, күп яшәдем, кирәк әзрәк уят белергә. Вакыт инде гүрне кайгыртырга, мин килмәгән җиргә гомергә. Вакыт инде дөнья ләззәтләрен, михнәтләрен читкә ташларга, түшәгемә ятып тыныч кына соңгы көнне уйлый башларга." Шулай диде дә ул, чыгып китте табут ясатырга, остага. Чәч алучы белән табутчының ишекләре бер үк тупсада. Керим диеп табут остасына борылганда, сул як ишектән килеп чыкты бер кыз, ал яңаклы, ак халаттан, кызыл читектән. Күзләрендә яшьлек, матурлык, нинди йөрәк күреп сөенмәс, нинди картлык аңа тезен чүкмәс, нинди үлем каушап чигенмәс. Кабындырды кызның күз карашы 90 яшьлек тузган йөрәкне. Кыз эндәште көлеп шаян гына: "Нихәл бабай, табут кирәкме?" "Юк, табутка кызым иртә әле, үлем тутмый әле якамны. Сакал басты иркәм, бераз гына
Түзәтәсәйді сақалны. Ғашиқ һәм сыйыр. Мин шәчәкләр җыйдым. Сөеклемә бәйләм итеп бәйләп китердем. Күрсен иркәм аның кулдалыгын, йөрәгемнең, бәхтем иркемнең. Ни ғәрлек. Кызым шәчәкләрне тәрәзәдән тышка ыргыткан. Аларны сыйыр ашап киткән. Ничек түзим үлми хурлыктан. Гашыйк сүзен сыйыр ишетте дә, гаҗәпләнеп башын селкеде. Исем китә, диде, бу гашыйкка, карап торсаң кеше шикелле. Аңламыйча ахмак эшнең төбен, нигә шулай кыза, тузына? Мин ашасам аның чәчәкләрен, сөт бирәмиш сөйгән кызына. Минем сөттән аның гөзе алсу, минем сөттән таза, сөйкемле, тәне йомшак аның, тешләре ак, яңа сауган сөтем шикелле. Уйга калды гашыйк. Шында, диде, ник тиргим мин бу сөт бикәне? Ул бит һәр көн кырдан үлән җыеп, каймак белән сылый иркәмне. Азык булсын гөлем сыйырына. Мин теләмим артык һич кемне. Миңа шулда бәхет. Әйдә иркәм, каймак итеп эчсен гышкымны. Һәм юанды гашыйк. Хәзер көндә чәчәк җыеп чишмә буенда, кызга түгел, китереп чәчәкләрне ул ашата икән сыйырга. Соңгы хатирә. Ягымлы эндәшеп, һәм серле елмаеп, арбадың микән ни син мине шулай ук? Мин инде карт кеше, нигә бу юләрлек? Саргаям, ябыгам, бит кеше көләрлек. Тик сине күрергә мин киләм бу чатка. Йөрәгем калтырый бизгәктән шул чакта. Бер туңам, бер кызам, яшь чагым шикелле. Син генә дөньяда иң матур, сөйкемле. Миңа күп кирәкми, тик назлы көлешең һәм сөеп сыйпавың чәчемнең көмешен. Син миңа соңгы бер хатирә яшьлектән. Көл иркәм, миңа бит шул җиткән. Шул җиткән. Соңгы җыр. Җир йөзе шундый киң, күңелле һәм якты. Тик төрмәм караңгы, ишеге йозаклы. Күктә бер кош оча, югары. Мин ауныйм идәндә, кулларым бугаулы. Тышта бер гөл үсә, яңгырда коенып. Мин кибәм, мин сулам, төрмәдә буелып. Мин беләм, бик татлы да яшәү тойгысы. Тик инде мин үләм, бу җырым соңгысы. Ул куркып дошман алдында калтырап күтәрде кулларын. Сугышның иң кызган чагында ташлады кулыннан коралын. Дошманы сүгенә, җикренә, кулларын кайрып бәйләде, өстенә тау хәтле йөк тиеп камчылап тылына әйдәде. Ул бара. Кан юа җилкәсен камчы һәм дошманы йөгеннән. Шәм кебек тез буен ишләсен. Көянтә шикелле бөгелгән. Кешелек сыйфаты бу чакта, әйтегез, бармы бу мескендә? Аягы, куллары һәм хәтта җаны да хуҗасы иркендә. Юк сиңа кешечә көн итү.
Бикләдең син гомер юлыңны, дошманың алдында егетеп, бер куркып күтәргәч кулыңны. Я сугыш син яклап хаклыкны, я сайла кызганыч куллыкны. Беренче юл нинди данлыклы, икенчесе нинди хурлыклы. Төрмәдә төш. Төштә миңа нәни кызым килде. Чәчләремне сыйпап тарады. Ай хаяти, узак йөрдең диеп, күзләремә сөеп карады. Мин кызымны кыстым күкрәгемә, шатлыгымнан шашып, исереп. Шунда сиздем нинди көчлелеген, мәхәббәт һәм сагыш хисенең. Чыгып киттек шуннан без болынга, гизеп йөрдек чәчәк диңгезен. Нинди татлы яшәү, көчле сөю, нинди якты, иркен җир йөзе. Мин уяндым. Урным шул ук төрмә, кулларымда шул ук бгаулар. Баш очымда шул ук кайгыларым уяныр дип көтеп торганнар. Ник үрти мине хыял белән тик тилертеп кайтмас язларым? Ник төшкенә минем шатлыкларым? Ник бетмәс өн кайгы газабым? Берлегән. Җыеп кырдан берлегән, килгән иркәм бер генәм. Ә мин аңа сөюемне белдерәлми тилмерәм. Кунак итә гөлгенәм, мине берлегән белән. Белми ләкин, иреннәре иң өлгергән берлегән. Катыйлгә. Мин тез чүкмәм катыл синең алда. Кул итсәң дә, тоткын итсәң дә. Кирәк икән үләм ая күрә, балта белән башым киссәң дә. Меңен түгел, бары йөзен генә юк ителдем синең сыңарның. Һәм халкымнан кайткач шуның өчен мин тезләнеп гафу сорармын. Кичер илем. Кичер мине илем. Синең бөек исмең белән килеп сугышка, данлы үлем белән күмәлмәдем бу тәнемне соңгы сулышта. Юк, мин сине тузан бөртегедәй сансыз гомерем өчен сатмадым. Волхов шаһид, изге сугыш антын соң җиткәчә керсез сакладым. Мин курыкмадым, өстән яңгыр төсле яуганда да туплар ядрәләр. Каушамадым, кан һәм үлек белән тулганда да тирә әйләнәм. Алда, артта, уңда һәм сулымда киселсә дә юлым, күкрәгем яраланып канга төренсә дә, көчсезләнеп мин яшь түкмәдем. Мин алдымда күрдем шыр сөяктән котылгысыз үлем шәүләсен. Кил син миңа үлем, бар гомерем куллык белән төгәлләнмәсен. Мин түгелме дуска хат язучы, борчылма дип тормыш юлдашым. Соңгы тамчы каным тамса тамсын, тик антыма таплар кунмасын. Мин түгелме шигырь утым белән ант итүче канлы сугышта, үлемгә дип ачы нәфрәт белән елмаермын соңгы сулышта. Соң чиктә дип синең мәхәббәтең җиңеләйтер үлем газабын, илемне һәм сине сөюемне каным белән җиргә язармын. Тыныч булыр йокы, тормышымны бирсәм диеп туган ил өчен. Ышан илем, шушы ант сугарды йөрәгемнең соңгы тибешен. Язмыш көлде, үлем кагылмыйча үтте яннан минем тирәләп. Нишлим,
Нишлим? Соңғы минутында пистолетім итті хыянат. Шаян шаға үзін соңғы шикті. Бүркіт ярдан түбән ташлана. Мин соң бүркіт түгел идім міне, баш ерге шуннан башқаға. Шан идім, шунды бүркіт идім, мин дә соңғы минут келгенде әзір идім мәғрур қанат шайып, таштанырға ярдан түбәнге. Нишлим? Суғыш дустым пистолетім соңғы сүзден кинәт баш тартты. Бұғау салды дұшман құлларыма, һәм хурлықлы юлдан аттатты. Тұтқынлықта қазір мин, әр күнні күн шығышын құмсыз күзетем. Шығыр болып шыға үш ялқыны яраланған лашын жүректен. Күн шығышы дуслар қолындағы байрақ болып күнде қызара. Білмейсізлі дуслар, тұтқын күңел, көкіректегі жарақаттан түгел, қанлы үштен шулай қызала. Тек бір үміт дуслар, сізнің софта табар соңғы күрәш тілеген яраланған, ләкин тар құллыққа башимәген кірсіз жүрегім. Бүрілер, кішілер суғыша, қан құя, кесілә міңнәршә ғұмірлер. Түн бұйы улашып яқында, иснәніп ерілер бүрілер. Күпмі қан, күпмі яш ат иді, ялтыры бүрінің күзлері. Бит мұны түн бұйы атышып, тураған кішілер үзлері. Бүрілер башлығы қарт бүрі, исіріп кішілер қанына, жүргенде сискеніп туқтады бір ауыр яралы янына. Яралы ыңғыраша, саташа, қайынға тіреген башқайын. Қызғанып егітіні жел білән тибірәніп сықырана аққайын. Қызғанып егітіні жылылар миләушә һәм ләлә шәшәге. Тәгәри үләнге шық түгел, гүлләрнің günahsız яшьләре. Қарт бүре егетне иснәде, аптырап күзенә карады, һәм кинәт нидәндер сискәнеп, бер читкә тайпылды яралы. Яралының зәгыйфь сулышы бәрелде бүренең бурнына. Юк, бүре тимәде, шак кына борылып юнәлде юлына. Таң белән килделәр кешеләр. Күрделәр яралы егетне. Яртылаш ул тайган исеннән, шулай да яшәве өметле. Кешеләр егетнең тәненә кыздырып шомпыллар бастылар. Туйганчы җафалап, соңыннан ялгыз ак каенга астылар. Кешеләр сугыша, кан куя, киселә меңнәрчә гомерләр. Төн буе улашып якында иснәнеп йөриләр бүреләр. Бүреләр. Ах, ләкин бүреләр бу кадәр үк йырткыч түгелләр. Вахшат. Алар җинап аналарны, балаларны кырга кудылар. Казыттылар чукыр, ә үзләре читтән көлеп карап тордылар. Аннан соң чукыр кырыена тиздиләр дә хәлсез халыкны, зур борынлы, ямсыз, бакыр күзле исерек майор үскә калыкты. Көн яңгырлы иде. Берсен-берсе этә-төртә кургаш болытлар иелделәр җиргә. Юк, бу көнне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән үкреп акты ничек елгалар. Балалар күк ничек үкси, яшен түкте ярсып җир ана.
Үзем күрдем, ничек моңлы кояш болыт аша җиргә сузылып, үксеп үпте үксез балаларын, соңгы кабат кысып, суырып. Нәфрәтеннән, йөрәк ачысыннан көзге урман шашып шаулады. Ишетелде калын бер имәннең авыр сулап җиргә ауганы. Яшь балалар куркып, аналары итәгенә җылап ябышты. Мылтык тавышы кисте карт ананың йөрәгеннән чыккан каргышны. Бер кичкенә бала, яфрак төсле калтыранып, тиелеп яшенә, анасының итәк арасына бөдрә чәчле башын яшерә. Ул сарыла шашкан анасына, нәни күңеле сизә күрәсең. Аталар бит, әнием, яшер мине, әнием, бәгърем, килми үләсем. Ана иелеп, ике кулы белән күтәрде дә җирдән баласын, күкрәгенә кысты, һәм мылтыкка каршы тотты йөрәк парасын. Бала кинәт аңа ыргытылды, ачы тавыш өзде йөрәкне. Мин яшисем килә, әнием, җибәр, әнием, җаным, бәгърем, кирәкми. Курыкма, балам. Хәзер бетә. Йом күзеңне, күзең күрмәсен. Түз, балам. Хәзер авырттырмаста. Бала җитерләй җиргә күммәсен. Бала йомды күзен. Ак муйныннан кызыл тасма төште салынып. Ауды җиргә бергә ике тормыш, бер-берсенә ябышып, сарылып. Күкрәде кинәт, җил сызгырды, җир җылады кысып тешләрен. Нинди ачы бу яшь, нинди кайнар. Нишләдең син, җирем, нишләдең? Әйт син миңа, миллион еллар яшәп, син бакчалы, күлле, чәчәкле. Күрдеңме тик бер кат үз гомереңдә мондый хурлык, мондый вахшәтне? Күтәр идем хаклык байрагыңны, буяп җирнең канлы яшенә. Үлем булсын нуры, ана канын, бала канын эчкән вахшигә. Сөю. Өзелеп сөйде егет, кыяр кыймас ачты аңа бер көн йөрәген. Сөям диде, ләкин назлы кызның ишетмәде миндә дигәнен. Кыз яратып йөри әйтмәдеме, әллә чынлап яратмадымы? Тик көчәйде егет йөрәгенең сөю белән канатлануы. Сугыш килде. Айры биркәсеннән ут чүленә тартып китерде. Сөю аны алга җитәкләде, ярасыннан канын киптерде. Кызы өчен, туган йорты өчен ул алдында булды көрәшнең. Егетлеген шунда күрсәтмәсә, егет дип аңа кем дәрсен? Сөю белән үзен көчле сизеп, ул атлады дәртле, өметле. Җиңү таңы җирдә кабынганда, ядрә йыкты ахры егетне. Ул саташты соңгы сулышында, үлем исе аны исертте. Сөям диде, һәм ул иркәсенең мин дә дигән тавышын ишетте. Кызыл ромашка иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Йылмайып, хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп ак чукларын. Таң сипте үсләренә хуш исле саф чыкларын.
Чәчәкләр кәефләнеп, җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп утыра ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек булай бер үзе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр, син сеңелкәй, ник үзгәрдең? Нишләдең? Нидән кызыл чукларың, нидән алсу төсләрең? Әйтте кызыл ромашка. Төннә минем яныма ятып батыр сугышчы атты дошманнарына. Ул бер үзе сугышты 15 укчыга каршы. Чигенмәде. Тик таңда яраланды кулбашы. Аның батыр алканы тамды минем чукларга. Минем кызыл күлмәгем бик охшады чулпанга. Егет китте, мин калдым канын саклап чугымда. Көндә аны сагынып, балкыйм мин таң нурында. Соңгы үпкә. Ишем тулы каргыш, үпкә белән китәм инде җирнең өстеннән. Мискенәни мине юкка гына күз нурларын түгеп үстергән. Юкка гына күкрәк сөтен имезеп, бишек җыры җырлап тирбәткән. Дөньясына нәфрәт каргыш булып чыкты ул җыр минем йөрәктән. Әйтче дөнья, синең газабыңа түзмәдемме хәлем җиткәнче? Түзмәдемме иксез-чиксез сабырым яшым белән агып биткәнче? Һәр хәшәрәт җирдә теләгәнчә суда йөзде, суда җибенде. Ә мин менә соңгы сулышымда да чылата алмыйм кипкән ирнемне. Мин күрмәдем дуслык, дус урнына бугау кысты минем кулымнан. Кояш, ул да үләр минутымда мәхрүм итте мине нурыннан. Үләм дидем, ярый тик кайгырдым, күреп үлсәмче дип кызымны. Анам кабере, туган туфрагыма куеп үлсәмче дип йөземне. Нигә миңа төрмә кабер булды? Ник кан юды йоклар урнымны? Җирне әллә артык сөйгән өчен җылысыннан мәхрүм булдыммы? Дөнья, сине Ләйлә төсле күреп, Мәҗнүн гыйшкы белән яраттым. Ә син минем керсез йөрәгемне вахши этләреңнән талаттың. Айрып мине анам, ватанымнан кай җирләргә китереп ташладың. Еласам да үксеп, үз илемнең туфрагына таммый яшьләрем. Туган илем, үксез улың булып, үләм инде читтә тилмереп. Яшым барсын сиңа елга булып, каным шытсын кызыл гөл булып. Бер үгет кешелек турында. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне. Киң күкрәкле, тимер бәдәнле. Тик күрәсе иде эше белән кеше булган иң чын адәмне. Кем сыкланмас көчкә, тимер сынса, һәм су чыкса баскан изеңнән. Тик ни файда, көчең филдәй булып, эшең булса чыпчык тезеннән.
Изе калсын кирсез намусыңның, ни үтсә дә синең кулыңнан. Көчлелегең белән горурланма. Кешелегең белән горурлан. Һәр адымыңда синең туры акыл, көчле йөрәк изен күрсеннәр. Кылыч белән түгел, турылык һәм чынлык белән көчле кешеләр. Син яшәмә җирдә файдасыз бер түмгәк булып тигез урында. Янып калсын гомерең маяк булып үзеңнән соң килгән буынга. Утта булган балчык кире купмас. Эштә булган тимер тутыкмас. Эш күрсәткән ирне ил онытмас. Кабренә изне суытмас. Кошчык. Шәнешкеле тимер чыбык белән уратылган безнең йортыбыз. Көне буе шунда казынабыз. Әйтерсең лә тирес кортты без. Кояш чыга кыйма аръягында. Күрше кырлар нурга кыена. Тик нигәдер аның нуры безгә тими үткән төсле тоела. Ерак түгел урман, кыр, кемнеңдер ишетелә чалгы кайравы. Кичә шуннан бер кош очып килеп, шул кыймага кунып сайрады. Чакырсам да кошчык, син бу йортка үзең теләп очып кермәссең. Керә күрмә. Безнең кан яшы тыбын теккәнне үзең күргәнсең. Сайра безгә шушы нәләт төшкән, кыйма аша гына булса да, шунсы да бит безгә зур юаныч, йырларыңнан күңел тулса да. Син очарсың бәлки минем илгә, син ирекле, җитез канатлы. Кигәйт кошчык, синең минем янга бу килүең соңгы кабатмы? Соңгы кабат булса, тыңла кошчык, соң теләген мәгърур җанымның. Ыш син илгә, нәфрәт һәм мәхәббәт җыры булып, тоткын шагыйрьнең. Ук шикелле үткән канатыңнан, таң шикелле якты җырыңнан таныр сине халкым. Бу диваның соңгы җыры көрәш кырыннан. Шәнешкеле чыбык бәйләсә дә дип шагыйрьнең аяк кулларын, бәлкештә юк җирдә бугауларлык аның кайнар йөрәк моңларын. Ыш син кошчык, көчле җырым булып, шушы сиңа соңгы теләгем. Тәнем калсын монда, нәрсә ул тән? Барсын илгә минем йөрәгем. Сөеклемә. Йыллар буе бәлки хатым булмас, хәбәр булмас минем турымда. Туфрак күмәр баскан эзләремне, үлән үсәр киткән юлымда. Төшләреңә бәлки кара киеп кайгы баскан килеш керермен. Йыллар юар үзен йөрәгеңнән сине соңгы үпкән көнемнең. Беләм, сиңа чиксез авыр булыр, ялыктырыр сине бу көтү. Кирәксле булыр күңелеңдә ул юк дигән уйны бер көтү. Минем өчен бәлки бар нәрсәдән, кыйбат булган сөю хисеннән, мәхрүм булып бер көн көтмәгәндә, мин чыгармын синең исеңнән. Аңла, бәгърем, менә шул вакытта күңелем кимсенер. Шунда гына үлем җиңсә җиңәр, кайтыр юлым бәлки киселер. Мин моңарчы синең көтү белән көчле булдым сугыш кырында.
Синең сөю серле тылсым булып саклап килде йөргән юлымда. Егылсам да, җиңәм дигән антым хәтеремдә минем һәркайчан. Син үзең үк рәхмәт әйтмәссең бит, илгә җиңү алып кайтмасам. Көрәш озак, юлы урау булыр. Син көт, бәгърем, өзмә өметеңне. Уттан, судан исән алып кайтыр мәхәббәтең сөйгән егетеңне. Яшь ана, авыл яна. Шәфәк нуры булып, уйный күктә яңгын шәүләсе. Күмерләнгән инең тупсасында аунап ята ана гәүдәсе. 6 айлык бала елый-елый капшый аның сулган күкрәген. Ятып сура, туктап карап тора, үксеп уа аннан күзләрен. Палаш үзе кача көн батышка, өстрәлә батык кимәсе. Куан арттан ядрә булып, ана каны, бала күз яшы. Күрше кызы Сәрвәр базда иде. Иштеп чыкты бала тавышын. Кинәт куркып, сүзсез катып калды. Үлгән килеш күреп танышын. Ул баланы алды кочагына. Яшен сөртте, үпте, юатты, алып кайтты, җылысы төшерде, кулларына алып уйнатты. Ул сикертте аны тезләрендә, ана дәрте анда кабынды. Бала көлде, аннан әннә диеп күкрәгенә аның сарылды. Сәрвәр әле бары 17-дә, тормыш аңа яңа башлана. Ул елмая ана назы белән, ана бәхте белән шатлана. Сез күрерсез, шундый матур итеп ул баланы карар, үстерер, тәрәзәдән һәр кич яшь ананың дәртле бишек җыры ишетелер. Күңелем оча минем канатланып, аның җырын тыңлап узганда. Рәхмәт сиңа, илем, шундый йөрәк биргән өчен безнең кызларга. Сәгать суга даң-даң, хәбәр бирә таңнан, бакчага барырга 15 минут калган. Сикереп торды Марат, күрә эшләр харап, тагын соңга калган шул йокыга карап. Сәгать йөри, килт, тиз бакчага кит. Марат аңа дәшә, тукта, мине кит. Сәгать җырлый, диң, мин бит туктый белмим, моннан ары диң, миңа карап йөрсин. Багышлау. Кояш, синең нурларыңнан кемнәр генә рәхәт тапмады. Кемнәр сиңа ялан арка биреп, кәефләнеп, кызынып ятмады. Синең назың, синең җылың белән кайсы күңел чәчәкләнмәде. Син иркәләп баштан сыйпаганда, кайсы егет рәхәтләнмәде. Син үстергән гөлләр, чәчәкләрне кайсы күкрәк үзенә кысмады. Син пешергән тәмле җимешләрне кайсы ирен суырып эчмәде. Мин үземне санамыйм да, яшьтән бирле кояш гашыйгы. Нинди генә яңа җыр язсам да, багышларга сиңа ашыктым. Үткән тормыш кара һәм кояшсыз, күктә булган кояш җирдә юк. Шуның өчен бөтен җирдәшләрдән рәхмәтем дә сиңа калышмый. Бу җырымны мәңге көләч йөзле якты кояш сиңа багышлыйм. Җырлыйк, дуслар. Безнең җырда сөю тәмлелеге, безнең җырда яшәү шатлыгы, безнең җырда илнең ямьлелеге,
һавасының киң һәм сафлыгы. Иптәшкә, чәчәк исен елда иснәр өчен бер кыш аша бер җәй җәйлибез. Кояшлы көн чәчәк бүләк итсә, болытлы көн без ут чәйнибез. Ә шунда да крән-керфек аша көнгә көлүеңне онытма. Келәблик җиңеп сөенеп тә, җиңелеп тә, үлем сизеп тә. Сез Татарстанның сәнгать осталары Габдулла Шамуков, Ринат Тәҗетдин, Фатих Кульбарисов, Айрат Арслан, Рәшидә Җиһаншина, Гәүһәр Камалова һәм Шәхсәнә Әсфәндиярова башкаруында Муса Җәлил шигырьләрен тыңладыгыз. Әсәрләр магнитофон тосмасына 1966 елда язып алынган. Тапшыруны Татарстан радиосы фондында саклаган язмалардан тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Рамил Хидиятулла, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде.